Мөслим Актаныш юлының 70-78 километр аралыгында юл ремонты бара. Халык өчен бу көтелгән ремонт. Шушы юлдан Актаныш, Башкортстанга баручылар юлдагы чокыр-чокырлардан, карамалы яклары, сикертмәле юллардан күптән җәфа чигә иде. Бу инде күптән халык өчен көтелгән юл. Хәзерге вакытта подстилающий слой җәю белән шөгыльләнәбез. Бу эштә безнең бер бульдозер, автогрейдер, бер погрузчик һәм бер грунтовый каток эшли. Бүген 5 километрга якын юл өслегендә ком җәю эше бара. Аның өслегенә чуерташ түшәлеп асфальт салыначак. Юл эшчесе Олег Булавенко эшләр өзлексез бара дип әйтә. Техникалар иртәнге сәгатьләрдә үк эшкә керешә. Безнең эш сәгать 7-дән башлана, без уже сәгать 7-дә монда булабыз. Сәгать 7-дән уже эш тотыла. Сәгать 5-ләргә, 6-ларга кайтабыз. Кыршайшай время битеребез дип уйлыйбыз инде. Бульдозерда Ольгин авылы егете Владимир Шахмаев. Техника 3D спутник белән эшли. Бу җирне төгәллек белән грунтлау мөмкинлеге бирә. Бульдозер артыннан грунт катогы килә. Аны Айрат Галиев иярли. Мен бу оешмада 8 ел эшлим инде хәзер. Юлда. Җәй көнне катокта, кыш көнне КамАЗда, КДМда карап торабыз. Ну, юлларның мотор булуы үзебезгә дә бик мөһим инде. Юллар әйбәт булса халыкка да әйбәт. Үзебез юлда машина белән йөргәч, беләбез инде. Сикетмәле җирләрендә, ничекләрендә, начар җирләрендә. Техника хорошая, зарубежная, облегчение всем. Проект все через спутник проходит, уже идет все точно. Не как раньше, не сравнишь уже. Юлларның төзеклеге, тигезлеге һәркем өчен кирәк. Иминлек иң беренче чиратта юлларның торышына бәйле. Татавтодор егетләре тиздән Мөслим Олы Чакмак юлына да чыгачак. Биредә юл өслегенә ремонт башкару, асфальт җәю өчен беренчел чималлар инде кайтарылып та куелган. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.